Billahi минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһ вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Бөтен галәмне юктан бар кылучы, тәрбия кылучы Раббыбыз субханаһу ва таалагә хәмд сана мактауларыбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Аллаһ субханаһу ва таала Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһән насу убуду раббакум аллази халакакум. Ягъни Аллаһ Тәгалә барча адәм балаларына, барча кешеләргә, мөселманнарга да, мөселман булмаганнарга да, барсына да мөрәҗәгать итә. Һәм әйтә: "Әй кешеләр, ди, убуду раббакум. Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз", диде. Аллази халакакум. Ни өчен без Раббыбызга гыйбадәт кылырга тиеш? Аллаһ Тәгалә үзе безгә җавап бирә. Чөнки ул сезне юктан бар итте. Ул сезне халык итте. Аллаһ субхана ва тәгалә сезне ашатты. Аллаһ субхана ва тәгалә сезгә ризык бирде. Һава бирде, балалар бирде, акыл бирде, җан бирде. Җирдә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләрне булдырды. Һәм шушы Раббыбыз, безне юктан бар иткән Раббыбызга без рәхмәт йөзеннән аңа шөкер әйтеп, гыйбадәтләребезне башкарырга тиештер. Аллаһ субхана ва тәгалә гыйбадәт кылуның максатын безгә ачыклады. Ни өчен без аңа гыйбадәт кылырга тиеш? Гыйбадәтнең максаты нидән гыйбарәт? Әйе, без бу дөньяга килдек, безнең максатыбыз, безнең төп юнәлешебез гыйбадәт булырга тиеш. Ләкин гыйбадәтнең дә максаты бар икән. Гыйбадәтнең максаты нидән гыйбарәт? Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ләаллакум таттакун" ди. Шәт тәкъвалы булырсыз миңа гыйбадәт кылып ди. Ягъни гыйбадәтнең максаты тәкъва. Ә кешенең бу дөньяга килеп яшәүенең максаты гыйбадәт. Ә гыйбадәтнең артында тәкъвалык булырга тиеш. Нәрсә соң ул тәкъвалык? Тәкъвалык вака яки дигән фигыльдән алынган. Ягъни нәрсәдәндер тыелу, нәрсәдәндер качу, нәрсәне нәрсәнедер әйләнеп узу бу тәкъвалык дип атала. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля Я әйюһән-насу, эй кешеләр дип дәшкән вакытта икенче аятта әйтә: Таку раббакум, Раббыгыздан куркыгыз. Ягъни гыйбадәт кылганнан соң гыйбадәтнең төп максаты булган тәкъвалыкка ирешергә тырышканнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: Таку раббакум аллази халакакум. Раббыгызга тәкъвалы булыгыз. Аллаһ Тәгаләдән куркып яшәгез, диде. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгаләдән курку җәмәгать бу дөньяда бик күп үзенең рәхмәтләрен ача икән. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ субхана ва тәгалә гыйбадәттән соң, тәкъвалыкка ирешкәннән соң, тәкъвалыкта һаман даими рәвештә булу өчен безгә мөэминнәргә мөрәҗәгать итә күп кенә аятларда. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа вәл танзур нафсум ма каддамат лигат." Эй иманлы бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз дип Аллаһ Тәгалә бик күп аятларда Коръәни Кәримдә хәбәр бирә. Бу аятта Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Эй иманлы бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз һәм иртәгә нәрсә әзерләгәнегезне карагыз" ди. Иртәгесе көнгә нәрсә әзерләгәнегезне карагыз ди. Нәрсә соң ул иртәгесе көн? Иртәгесе көн җәмәгать ул кыямәт көне. Иртәгесе көн ул җәмәгать ул безнең үлемебез. Аллаһ субхана ва тааля җир йөзендә сез яшәгән вакытта Аллаһтан куркып яшәгез, тыйганнарыннан тыелып яшәгез, аның кушканын үтәгез. Һәм иртәгесе көнгә, үлемгә, кыямәткә шушы изгелекләрегез белән миңа килегез дигән сүз. Шулай итеп әзерләнегез дигән сүз. Ягъни әгәр дә без үлемгә әзерләнүне кәфенлек сатып алу, кабер җирлеген урынын сатып алу, ташлар әзерләү дип кабул итсәк, бу дөрес әзерләнү дигән сүз түгел. Бәлки дөрес әзерләнү ул ва'малу салиха. Изге гамәл кылу. Намаз уку. Сәдака бирү, кешеләргә ярдәм итү, мәчетләргә ярдәм итү, мәдрәсәләргә ярдәм итү, әбигә булышу, әнигә булышу, әтигә булышу, балаларыңа мәрхәмәтле булу, ягъни даими изгелектә булу дигән сүз. Әгәр дә кеше, мөселман кешесе бигрәк тә Аллаһ Тәгаләдән куркып эш итә икән, ул әзер булачак. Әгәр дә без бу дөньяда гөнаһлы булып, намаз укымыйча, Аллаһны танымыйча, эй, миннән булмый әле дип, эй, килермен әле дип, эй, укырмын әле дип, аннары гына, аннары нигә мәчеткә барырмын әле дип, шундый фикер белән яшәсәк, ягъни соңгырак булыр әле дип. Менә бу әзерлек булмый инде. Иртәгә Аллаһ каршында барсаң, нәрсә белән барасың? Намазың юк, сәдакаң юк, изгелегең юк. Бер хәер гамәл юк. Аллаһ каршына барганда нинди җавап булачак синдә? Ана шуның өстендә уйласак иде, фикерләсәк иде. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә, "Ваттакуллаһ" тагын бер тапкыр. Ягъни баш аятның башында Аллаһтан куркыгыз һәм иртәгесе көнгә әзерләнегез. Һәм тагын бер тапкыр әйтә, "Ваттакуллаһ", Аллаһтан куркыгыз дип. Нәрсәне аңлата бу? Бу бер әйберне генә аңлата. Кешеләр һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләнең күргәнен, ишеткәнен тоеп торырга тиеш. У'будуллаһа кәәннәкә тарах. Аллаһ Тәгаләгә шулай гыйбадәт кылыгыз. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек. Фа илләм такун тара, фа иннәһу ярак. Сез аны күрмәсәгез дә, ул сезне күреп торганын һәр вакытта да белеп, сизеп торыгыз. Менә бу чын тәкъвалык була. Кайчан син һәр вакытта сизеп торасың, Аллаһ синең белән. Ва ин кана Аллаһу маак, фамимман тахаф. Әгәр дә Аллаһ синең белән икән, нәрсәдән син тагын куркасың? Әгәр дә Аллаһ синең белән икән, нәрсәдән син тагын куркасың? Без бит инде машинада йөргәндә дә э, игътибар итеп карасак иде. Менә скоростьларны киметәбез камера булганга. Камера күргән, күргәнгә без әдәпле йөрибез машинада. Камера булмаган җирдә шул ук әдәпне без нишләтәбез? Кырыйга куябыз, югалтабыз. Әмма Аллаһ Тәгалә һәр заманда, һәр вакытта, төн вә көн саен дип әйтергә кирәк. 24 сәгать һәр нәрсәне күрә, ишетә һәм белә. Галимнәр хәтта әйтәләр, караңгы төндә, кара таш астында кап-кара булган кырмысканы Аллаһ күрә һәм аның аяк тавышын ишетә ди. Әй адәм баласы, ничек син Аллаһтан качарга телисең икән шуннан соң? Ибраһим әл-Әдхам хәзрәтләре янына бер юлбасар килә. Гел э, кеше талый торган була, гөнаһка баткан кеше була инде. Ибраһим әл-Әдхам янына кергәч, Эй, Ибраһим ди, мин инде бу гөнаһтан тукталмам дип куркам ди. Син берәр насихәт бир әле миңа ди. Шәт, мин берәр нәрсә эшли алырмын, берәр изге гамәл шушы гөнаһлардан аерылыр өчен. Яки миңа ул гөнаһларны кылырга рөхсәт бир дип әйтә. Шунда Ибраһим әл-Әдхам хикмәт иясе Беләсезме нәрсә дип аңа җавап бирә? Гөнаһ кыласың килсә, тап шундый урын, Аллаһ сине күрмәсен диде. Әлбәттә, бу кеше гаҗәпсенеп, андый урын бар микән? Андый урын бер кайда да юк бит иде дип әйтә. Алайса, икенче шартымны тыңла дип әйтә. Гөнаһ кыласың килсә, Аллаһның ризыгын ашама ди. Мәгърибкә барсаң да, мәшрикка барсаң да, бөтен җирдә дә Аллаһның ризыгы. Бөтен җирдә дә Аллаһның ризыгы. Аллаһның ризыгы булмаган җир юк. Син әгәр дә гөнаһ кыласың килә икән, аның ризыгын ашама. Башка Аллаһ Тәгаләне тап үзеңә, ул сиңа ризык бирсен ди. Андый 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 бер юк бит инде. Аллаһ Тәгалә бер бар һәм аннан башка илаһ юк дип әйтә. Һәм бөтен ризыклар, бөтен ашамлыклар, яңгырлар, сулар барысы да Аллаһныкы ди. Алайса өченче шартымны тыңла дип әйтә. Гөнаһ кыласың килсә, Аллаһның җирендә яшәмә ди. Тап башка җир. Ләкин ул Аллаһныкы булмасын, ди. Кая барсаң да Аллаһ Тәгаләнең җире бит инде ул, дип әйтә. Без бу дөньяга кунак булып килдек, җәмәгать. Без бу дөньяга кунак булып килдек. Татар халкында шундый әйтем бар. Кунак булсаң, тыйнак бул диләр. Менә Аллаһ Тәгалә дә безгә шуны тәкъдим итә. Менә син җир йөзенә килдең икән, кунак булып, шул тыйнаклыгыңны югалтма инде. Әгәр дә мин кунакка барсам һәм кунакта үземне тиеш дәрәҗәдә тота алмасам, тыйнаклыгымны югалтсам, хуҗа мине озак түзәр микән? Шул ук мин белмим, бик озак түзмәстер инде. Шулай шунда ук куып та чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать монда бик мөһим үзеңне ничек тотуың. Аллаһ Тәгалә бу җирне безгә биргән, бу ризыкны безгә биргән, бу һаваны безгә биргән һәм безгә ничек дөрес яшәргә кирәк икәнлеген аңлаткан. Әгәр дә без шушы хуҗа, җирнең хуҗасы булган Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәк, бәрәкәте булыр, рәхәте булыр, бәхете дә булыр. Бу әйтә, бөтен җирдә бит инде Аллаһ Тәгаләнең җире дигәч, алайса дүртенче шартымны тыңла ди. Үлем сәгате җиткәч, үлем фәрештәсе белән килешү төзеп кара. Шәт ул сиңа бераз гына вакытны кичектерер ди. Тәүбә кылыр өчен. Әлбәттә, без беребез дә белмибез кайчан үлем җитә, беренчедән. Икенчедән, беребездән дә Аллаһ Тәгалә рөхсәт сорамый. Газраил фәрештәгә андый приказ юк. Кайчан Аллаһ Тәгалә аңа әмер бирә икән, җанны алырга, ул сиңа алдан килеп, мин синең җаныңны алам дип тормый. Аны син белми калырсың. Бер без дә белми кала аны. Шуңа күрә үлем белән дә килешү төзеп булмый. Аннан качып булмый. Алайса бишенче шартын тыңла. Сине кабергә салалар ди. Кабергә килер Мункир белән Нәкир. Алар сорау бирә башларлар. Сорауларына җавап бирмә, куып чыгарып кара аларны, ди. Мөмкин хәл түгел, дип әйтә. Алайса алтынчысы дип әйтә. Сине ди, җәһәннәмгә алып барган вакытта, сине ди, җәһәннәмгә алып барган вакытта фәрештәләр конвой белән мин анда бармыйм әле, җәннәткә барам әле дип борылып китеп кара ди. Әлбәттә, алар мине тыңламаслар, әлбәттә, мин бер нәрсә эшли алмыйм, дип әйтә. Алайса, эй Аллаһның колы ди. Эй Аллаһның колы ди. Бар микән синең тагын чыгу юлы? Бармы синең тагын берәр чара котылу өчен? Юк дип әйтә. Алайса, эй Аллаһның колы, Аллаһның колы булып яшә. Үзеңнең хуҗаңның кем икәнен онытма. Аллаһ Тәгалә ничек кушкан, шулай яшә. Аллаһ Тәгалә син теләгәнчә эшләр, диде. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Һәм һәр вакытта да истә тотыйк. Инналлаһа хабирум бима та'малун дип шушы аятның ахыры килә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә кылган гамәлләрегездән хәбәрдар диде. Ва саллаллаху аля сейдина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмаин. Вальхамдулиллахи раббил аламин.